Әле менә уйлап торам, соңгы ун ел эчендә татарча кыш һәм яңа ел вайбын тасвирлый торган бер шәп җыр чыкканы да юк. Мин елдан ел бер үк балачак җырларын тыңлыйм. Мәсәлән, менә бу үлмәс җырны барыгыз да белә. Күз алдыгызга китерегез, авыл, яңа ел табынын әзерләп йөри каядыр әниегез, телевизордан ТНВ кабызылган һәм шушы җыр. Бу просто Хыял. Әле аның клибы шундый искиткеч графика. Мин мәңге картаймам җанымда син булсаң. Киттек алга. Мин аны ел әйләнәсенә тыңларга әзер. Бу Хәния апаның Кышкы чиясе, әлбәттә. Яуган аппак карлар Килеп куна битем очларын. Әмма күрмим яуган карларны да. Син бит миңа бүген сөям дидең. Әгәр дә минем туем кыш көне булса, әлбәттә, ак бию шушы җырга булачак. Сез нинди Яңа ел җырларын яратасыз?